Ат башы тұтқан арымас дейдер. Біз Рүстем менен көп балалы ғайлерді эзләп арымана ғайлы. Дөресәрәге арырға вақыт юк. Шулаймы, Рүстем? Арыға қарбаға ултырабыз, ялқақ фото төшәбез. Һәм біз бүгін Мәләуез районы Шәрипа ауылында Айгүл һәм Сәлих Байгелзиндар ғайләһендә алтынсы бала буласақмын. Зур, тату ғайләлә яшәү күптәнге хаялым минең. Без ғайләлә хусты менән икәү генә. Шуғала күп балалы тистердәремдән көндәшәм. Улар күмәк, тату, бердәм. Эштәре лә арамлы, байрамдары ла күңелле, балалары ла акыллы. Мине лә кулас йыйып каршы алалар. Ни әйтһәң дә артык бала булмай. Күмәк булгас рәхәт, аш та тәмле, эш тә арамлы, көн дә күңелле үтә. Истәлеккә фотола кала. Безнең проектта фотограф кала ишетерлек. Ул һәр мәлде фотога төшерә. Шулай итеп, зур тату ғайләлә бер көн үткәрәбез. Улардан аш, эш һәм күңелле һөйләшеү. Ә бездән истәлеккә фотоальбом. Больно. Давайте еще. Улыбаемся. Раз, два, три. Еще раз. Раз, два, три. Мәктәптә укығанда беренче, икенче класста малайлармен шаярышып, қама болған кәләшті алым деп әйтә тұрғайным. Алла Тағаланың амин деген вақытта туып келгәндер. Ат сабыштырға үйрәтә тұрғайным. Өзім сабышқаным болмады, өзім ат үйрәтә тұрғайным. Шу бір елді барғанда көріп қалдым да, атағына енің қыдыңды кәләшті балам деп әйттім. Анда 17 генә яшен әлі. Армияға қайтқан елді болды ақыры ол. Оның тағы 5 жыл уақыт өткәскене. Йөри тәки риза болып қойды енді. Салих менән біз 12 ел бергә яшәйбез. Тату, Аллаға шөкер, бер-беребезгә терәк булып, ярдәмсез булып, һәрбер эштә кәңәшләшеп, уртак уйга килеп, эштә эшләйбез. Тормышта алга барырга тырышабыз. Балаларга исемде без Сәңгелдәк программаһынан алып куштык инде. Тәүдә тормыш иптәшем кушты Зурхүзә дип, унан Назгөл дип үзем куша башладым. Асия дип уже 2 кызыбыз кушты. Зурхүзә менән Назгөл үзләре һайлап Асия дип куштылар. Малик дип Салих уйланы, тәүге малайга үзем исем кушам дип. Ирханга икесен дә минең улым дип үзе һайлап алды. Улар әйтмәй йөрүне ой исемде Ирхан дип, ят исем итендә. Исемнәре исеменә етен дип бәхетле булсыннар дип теләйбез инде. Балалар исән һаусыннар. Зур кешеләр булсыннар Алла бирһә. Ауыл ерінде мал қарамайса яшап булмай. Біз бүтә ризык шул малдан килә бит инде. Шуңа хәзерем өйрләп ат тоту була еңел түгел. Атһыз ир, канатһыз кош диләр. Шуңа Салихка аттар үрсетүне зур көз дәрт бирергә кирәк. Ул хатын кешенән тора бит инде бүтәненә. Хатын-кыз ярдәм итешмәһә, ыңгай һыпырмаһа дигәндәй, эш алга бармай. Шуның өчен без бер-берегә терәк булып, ярдәмсез булып, һәрбер эште уртак башкарабыз. Хәзер Сәлих агай нисек дөрес әйтергә? Атты югәнләйбезме? Егәбез. Егеп, аттарда карап кайтабыз. Күреп, ашатып. Сәлих агай, улар бөтәһе лә һезнең аттармы? Минеке һәм малайдардыкы. Минеке унда аттар. Һинеке ләме? Сәлих агай, нимә эшләйһегез? Аудыклайым. Тешләшмәһен өченме әллә? Йөрүтергә уңайлы булган өчен. Шунан егәбез. Ат егә беләһеңме? Юк, ат егә белмәйм. Бирә хәзер өйрәтермен мин. Бисмилла дип әйтеп ипләп кенә егергә кирәк. Бирә үзгәреш булһа, ул шуны һидеп тора ул. Әйдәгез, бу якка китеп торайык. Сакырга әйтегез дә, Маликом. Так, әйдәгез, bundan карап торайык. Ой, Алла. Дидешәң булар Рүстәм, әйдә, яйлап кына. Так, арбага ултыраймы? Юк, мен тотып кына тур. Ага, так. Тотып тур. Коркыр микән? Куркмай. Так, ярай. Исеме нисек?
Ялқын деп айтайық, ялқын. Әйе. Ат бір кешеге нықлы үйренсе, шул кеше деген аттыңлай. Үдегіз мына ат менен қасандан шүгүрләнә башланыгыз? Өйдімді ислегенден берлі, 5-6 яштан берлі. Атайға үйреттіме? Әйдәгіз, осыларды ұтып. Әйдә. Әйдә, ұтып. Байылып. Көбінесе мен үйде ұлтырмайым бетінде. Ақса табам, мал қарайым. Шул сәбәплі көбінесе бүтін көстегендей тәрбие яқлап, әсәлеріне тұр келейді. Балаларымызды әлбетте еркелейбіз. Олар әр бірі өздеріне көре ерке деп ойлаймын. Шаштыруын да шаштырмайбыз енді, ол қадырым еркелейбіз енді. Әрлеу менен әлбетте тәрбиелеп болмайынды, аңлатып әйтмейінсе, ішлеп көрсетмейінсе. Малайларды біз ішпенен генә тәрбиелейбіз. Ішпенен тәрбиелемәһәң булмай. Безнең балаларыбыз бик уңган, тырыш, акыллы балалар дип уйлыйм инде. Зөлхиза кызыбыз 6 сыйныфта укый, бик тырыш, уңган кызыкай. Һәр бер эшкә лайык булып җитә. Уку ягынан бик молодец, дипломнар алып кайта, мактайдар укытучылары. Назгүл кызыбыз 4 сыйныфта укый. Ул да бик тырыш. 3 класста тамамлаганда дипломнар алды, мактау грамоталар алды. Һәләтле кызлар. Асия кызыбыз 2 сыйныфта гына укый әле. Ул әле яңа тырыша башлады. Булай укытучылары тоже мактай, акыллылар, тәртиплеләр дип. Безгә кыланыс кына инде. Ал әйтеп мактап торалар, горурланабыз балалар белән. Авылда мәктәп юк. Яптылар. Күрше авылга, Смак авылына Денис Буляков исемендәге мәктәпкә укырга йөриләр. Автобус иртән алып китә, төшкә алып кайта инде. Кызларыбыз өчен мин үземчә уйлавымча йомшак атайдыр дип уйлыйм инде. Оларга каты бәрелеп, аларның күңелләрен китергә тырышмайм. Шуңа мин йомшак күңелләргә яхшырак кайыр вакытта булырга тырышам инде, шулай тәрбияләйм. Булыр малайыбыз хәзер дәртләнеп тора, ата-энең менән эшләшәм дип тора. Мин көтүгә сыгып итәм, үзем менән алып көне буе йөрткәнем дә бар. Ару талыбы белмәй, йоклап китүгә рәхәт була инде. Бәләкәй малайыбыз Ирхан, улга әле 2 яшь ярым гына. Аны теле лә асыл үтмәгән юлы. Ну, әсәйдән башка уга берәү дә кирәкмәй дигән дә була. Әсәйдән ныграк ярата. Салих агай, мин хананым. Теки хана битеп алманым. Ни сәгать һездә монда? Зур гына йөр. 70 ат бар инде. Аха. Ул 70 ат. хатып алдыгызмы уларны? Бер кулымдан башлагайным, 15 ел элек. Шул яйлап, шул үстердем инде. Башкорт элек-электән ат тоткан бит инде. Шуның менән яшәгәннәр, шуның менән дөнья көткәннәр, балалар үстергәннәр. Шулай булгас. Миңа шул охшай. Бuna аттарды ни өчен тотаһыгыз? Ул һезгә нинди файда килтерә? Үзебез өчен эш бит инде. Балаларды үстерергә, укытырга, киендерергә һәр яклап файдасын күрәбез. Булыр малайыбыз хәзер дәртләнеп тора, ата-энең менән эшләшәм дип тора. Аттан бик куркып бармай. Өйрәнә. Һездә утыра, менән дә утыра. Эргәһендә үзем етекләп дигәндә йөртергә тырышам инде. Мин үзем дә бәләкәй сактан 5 яшьтән үк һавай үз алла йөри торгайным. Осыпта төшә торгайным, шуңа уларның осып төшүләрен
бик көргеге келмей, бик хақ қына емгетіп қоймайым деп қорқып тұрам енді. Малик ұлы біз 5 яшьлек кенә булһа, бик тырыш малай, атаһына ярдәмсыл, һәр бер эшенә кысылып кына йөри. Әле Урал батырыпысын, Малик улым 30-дан артык юлын ятланы. Dünyamada yığılmagan, aşık ayak tutmagan, kazanası uç yağıp, ular dünya kötmegen, avra uzara kurmegen, ulim barın berbeget, barık demege ulev, uyup besti bu hadagat. Onlarga menmegen, kulga azak tutmagan, menlerin arsırandı, balgana surtandı, koşkasayan şınkardı, kanırga ölükti, o işleri yahagan. Қалай молодец, еңе 5 яш, мен ғана қайдым 30 жылдан ашу бәләһің. Ен қалай молодец? Üstüme kim kısırrak. Әйдә, кем көсілерек? Әйдә, ашылайтып. Evet, так, 1, 2, 3. Ен қалай көсілерің ол? Малик, ен еңдің көсіңді көрәт әлі? Хо-хо, өткәз кім болағын? Врач. Кем? Врач. Врач mı? Атайың хамақ ат тұтырға яратмайың мәлі? Артам. Неге көтөсі болмайың? Төсі тоже болғы келе. Яратқан атың бар ма? Нендей? Ялқын. Biz elbette berninde de planlar kormanık gelişi biz bilen. Olay tormuş nisik bargan ыңғайғына. ыңғайаққа алып барға тырыштық. ыңғай юлдарын қаранық тұрмыштың. Туры юлдарды қаранық. Урау юлдар, қатмарлы юлдар мен атларға тырышманық. Балаларыбыз зыла шулай үйретуге тырышабыз әлбетте. Her vakit akıllı etip okusunlar, tırışsınlar, evetkeşleri bulun deyip. Балалардың хәтерләре бик шәп. Төрле китаптар укыйбыз. Үзем дә укыйм. Шигырьләрне яттан сөйләйләр, усталар. Һәр бер конкурсларда катнашалар, олимпиадаларда. Зурхузагы 1-нче класска төшкәстә Мәләвез каласында олимпиадага барды. Шигырь сөйләп, 3-нче урын алып кайтты. Укытучылар бик куандылар. Тырыш бала килде безгә дип. Һәр бер олимпиада, конкурслар, һүрә төшерүгә, монда иншалар язуга бик әүдем катнашабыз. Менә яңарак 4-нче класста укыган кызым белән инша язгайнык. Башкортстандың юллыгына арналган проект буенча гаиләм турында безнең атайыбыз малсылык белән булышкас, шуның турында инша яздык. Фото рәсемнәр тәйбәрдек. Һәм безгә укытучыбыз 2-нче урын алган дип кавандырып кайтарды инде. Бір-бірімізге яним тип кенә дәшәбез, исемнәребезне кайбердә онытып та китәбез. Ул миңа яним тиһә, мин дә уга яним тием. Никахлашкас та сразу шулай өйрәнгәйнек, яним тип. Һаман шул исем менән яшәп ятабыз. Авылда ла белеп үттеләр, тәүдә ятһымак иде, ишетүләре. Алай дип исем була менә яним дигән. Шуңа өйрәнеп киттеләр халык авылдалар. Балаларыбыз да безнең яним тип дәшкәндә күреп торалар һәм безнең белән горурланалар дип уйлыйм инде. Безнең мөхәббәттә үскәс үзебез, аларга ла шул мөхәббәттә үсүен теләйбез инде. Бер-беребезне яратып, хөрмәт итеп яшәйбез. Келешime келгәндә инде әлбәттә ул минең таянысымда bütün эшләремне алып баруга зур ярдәмчы инде. Ашуга ла, балаларды тәрбияләргә ла, өйдә булмаган мал карашып торуга ла әлбәттә унһыз булмай инде. Салих бик тырыш ири. Тормышта алга апара. Безгә бик ярдәмсыл, терәк, көсле кеше инде. Эшендә һәр бер yerine yetkirib эшләй. Дөньяны алга апарусы. Уңган, баһадир ир. Мин бик горурланам аның менән. Балаларыма ла һәйбәт атай. Эшләргә өйрәтә малайларын.
Kızlarga la akıl öğrete. Kayda gerek dürüstlep ибере. Kızlarыбыз akıllı bulганlar деп тырышайны, малайларыбыз уңган болуп тырыша, тәрбиелей, Аллага шүкүр. Тырыш булмаһа, дөньяны алга апармас ине, ухалары мал да асрай алмас инек. Мин уга поддерживать итеп, һәр бер эштә тырышлык, күз дәрт биреп торам инде. Biz özümüzün, gailebizin yaratkan rızığın bilmeden işleybiz. Benim kızlarım, yardımcılarım hazır hine öğretirler, kurhatirler. Senin de ustalığını da hanap kararız. Қалай шәп батағығыз ол? Мен hünerim boyunca повар-кондитер, şuğa kamır işlerinde türlü rızıklarla şef pişirige öğrendim indi. Қыздар, һез күн һәйін торт ашап отырмайһығыздар? Әсәйегізге ярдәм итәгезме? Тағыла билмәндән башка нимә эшләгез? Уртасы kızım biskütler pişirige yarata, печеньелар pişireler alır. Камырды үйден басып берһәм, үзләре пешереп үтеп куялар. Пирожкилар яраталар эшләргә. Атайгыздың яраткан ризыгы ниндәй? Кадылык. Кадылык? Кадылыкты без үзебез яһайбыз. Рәхәтләнеп ашайбыз бит. Кызларым тутырышалар, усталар. Бәләкәй кустыларыгыз нимә ярата? Конфет. Пирожки. Пирожки? Камыр безнең әзер. Әдер, әйе. Хәзер? Хәзер яям да, тиз генә кыркып бирәм дә. Эшләйгән дә. Әйдәгез. Менің келешім бешірген бүтін ризықтыла яратып ашайым, мәнін оқшатам, мәнін оқшатмайым деп айырғаным жоқ бір қасында. Ол бүтін ризықтыла тәмді бешірге тырыша. Еріне еткеріп, көңілін беріп, балаларыбыз да кейінені ашайлар. Мен ашарға бешірем, балаларыбыз әлбетте қуанышы ашайлар, атай бешіре, тәмді бешіре деп. Көбінесе бәрәңгі бешіре алам енді. Келешім үйде болмағанда. Менің ерім ашу яғына бик хайланмай, неме бешерһәм дә мақтап, рәхәтләнә башлай. Яратып башлай. Балларым да шулай, хайланмайлар, коймак куя башлар, рәхәтләнеп ашайлар. Һеҙҙең бына ғаилә билмәненең ниндәй сере бар? Ни дисәре бар икән безнең гаиләнең билбәндә. Сире ягай гына инде. Без күмәкләшеп, күңел халып эшләйбез дә, шуга тәмле килеп сыга. Айгөл апай, һеҙ ҡала ҡыҙы, бына ауыл тормошона нисек өйрәндегеҙ? Бик тиз өйрәндем. Авылга апайымнарга кайтып йөри торганым, шунда ла авыл тормошы кызык икәнен белдем. Шуга авылга килеп сыктым. Беренсе билмән килеп сыҡты шикелле. Атта, молодец. Ярай. Килеп сыгамы кызым? Әйе. Асия кызым һине? Әйе. От молодецтар. Назгүл кызым минең оста ул. Һәр бер эшкәле. Еңел эшләп китә, өйрәнә, тиз ута. Тәмле бисквитлар бешерә ул миңа, ибет. Ғаиләлә ҡыҙҙарҙың бурыстары бармы? Бар. Идәнде юырга безнең Зөлхиза кызыбыз оста. Назгүл кызыбыз кухняла ашау менән булышырга миңа оста. Асия кызым бәләкәсерәк булгач, аны һавыт һавагына юылырга, пакага өйрәтәбез. Яйлап тырыша ул да, кыҫылау камыр эшләренә лә булыша. Эшлә кызым. Хәҙер ҡырҡып үтәбеҙ ҙә. Килеп сығамы Рөстәм инекә? Килеп сыға. Вот молодец икәнһең. Малайҙарығыҙ ярҙам итмәйме әллә? Алар ашауға ғына шәберәк. Ҡоймаҡ ҡуя башлар. Һыпырып ашап торалар. Бөтә ғаиләләр шулайҙыр инде. Балалар күбәк булһалар. Аҙыҡ тиҙ китә. Аҙыҡ бешереп кенә өлгөр. Тиҙ үтә. Бына беҙ хәҙер өйҙә 5-7, минең менән 9. Бына беҙгә ашар өсөн билмән нисә кәрәк? 3 йәймә етер дип уйлайым инде. Әҙерәк булһа тагын эшләйбеҙ хәҙер. 10-нсы билмән үҙемә етерлек эшләнем. Хәҙер фотограф ҡалай эшләргә кәрәк. Ҡыҙҙар, һеҙ миңә ярҙам итәгеҙме? Әйе. Шулай.
Күмәк гаиләлә эшләп ашарга кирәк. Кем бездә камыр урлай ул? Малик исемле улым, Камыр батша. Камыр ярата ул. Ирхан нисек? Яратамы? Ирхан ярата. Димәк, икенчесен Ирханга алды инде. Ага, икесен Ирханга алгандыр кустана. Әйе. Әйдәгез тагын кыркайык. Шәп эшләйгез күмәк булгас, молодецлар. Һәм артыгыда өлгөрү булмай. Күмәк булгас рәхәт. Күп бала тәрбияләү безгә авырлыгы бик һизелмәй. Без авырлык дип уйлаганыбыз да юк. Балаларыбызды әйбәт итеп тәрбияләп, кызларыбызды кияүгә биреп, Алла бирһә, малайларыбызга кәләштәр алып бирергә инде. Алдагы тормыштарында ярдәм итеп торырга. Тагыла балалар булһа, әлбәттә насар булмас инде. Аны инде Алла Тәгаләнең кулында. Күп балалы гаилә булгас, әсәлек даны медалын бирделәр миңа быел. Хөкүмәттән күп ярдәм бар инде балаларны тәрбияләргә. Һәр бала үз ризыгы менән туа, куркырга кирәкмәй, табырга кирәк. Күп балалы булу миңа шатлык, куанычлар гына бирә инде. Балаларымды үстереп, тәрбияләп, зур кеше итеп, Алла бирһә тормышка бастырырга ине. Эшләгә билбәлебезне бешердем. Хәзер ашап карайрәләр. Истә миңа хурпамны алайбы. Миңа хурпаһат. Хурпаһатмы? Әйе. Миңа да хурпаһат. Хәзер алып миңа да хурпаһат алабыз. Миңа хурпаһат. Әйдә лә авыз дип карады. Рәхмәт. Сәймиңа хурпаһат. Миңа хурпаһатмы? Хәзер алып. Тәрдә дип чыкты микән? Авыз дип караyak. Ашагыз. Кемгә тоз кирәк? Истә фала. Әйдәгез ашап карагыз. Миңа ярдәм. Өрүсә багайыгын. Әсәйс. Апайдарыма билбәр пешерде улым. Хәзер бәс. Әйдә. Майон. Тәп кенә һавыр. Ана, авыз дип караyak. Тәп кенә өрдә иде аша. Булын. Саккашыга. Кәнде кип сыккан Тәмле. Ирхан улым, һин билбәр ашамайсыңмы? Кәнфит яратаһыңмы? Мин әшәм ул. Алай миңа. Юк, ашамай. Ул конфет батша. Кәнфит патшаһы. Сәлих агай, һеҙҙең менә ғаиләгеҙҙә өҫтәл артында һәр кемдең урыны бармы? Бар, һәр кемдең урыны бар. Менә бер улым уң яктан утыра, икесе һул яктан утыра. Ике ҡанатығыҙ. Ике ҡанатыбыҙ, эйе. Ҡыҙҙарыбыҙ менә ике яҡлап утыра, әсәләр менән. Бар. Ашағыҙ тәмле булһын, әйҙә матур итеп ашағыҙ. Рәхмәт. Бешеп ҡуймағыҙ, эҫе булып ҡуймағыҙ. Тәмлеме? Ыстамағай тағы келер. Ярай, килермен. Малык булып шатлайны. Әйе, шул. Май улым өрсәмәгәйдә оҡшап ҡалһа, ҡунаҡҡа тағы килер ине бит. Ҡышҡы каникул ваҡытында бит, Алла. Шулаймы? Молодец. Тәмле булғанмы билмән? Бик тәмле. Молодцы. Күмәкләшеп эшләгәс, аш та тәмле була. Әйме улым? Бер хыялыбыз бар безнең, өйдә зурайтырга, балаларыбыз үсә, зураялар. Аларга иркенрәк урын кирәк, иркенрәк өй һалып, зуррак киңәйтеп йөрергә инде. Авылдагы тормышты бер нәмәгә алыштырмыйм, юк. Авылда рәхәт, үз дөньяң, үз мәшәкатең. Мин бәхетле. Аттың даны егет ҡулында, ә ғаиләнең балаларда. Күптән һаба йөрөгәнем юҡ ине. Рәхмәт, Ялҡын. Ат йәнле Байилдиндар ғаиләһендә үткән көнөм хәтерҙә ныҡ ҡаласаҡ. Ә мин инде Рөстәм Төхвәтов һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Һау булығыҙ. Әйҙә, Ялҡын.